Hayırlı gün cemaat. Bunda bir hanım kiyavi бар инде. Үлкен яшьтә ханым biraz үлкен. Дисә дә була. Шул кайдадыр киткән кибеткәме? Хәләл җифетенә кушкан менә сатып тор дип. Бәяләрне әйтмәгән. Шул теге кабакмы 100 сум тора икән. Бу килде дә теге хәләл җифете ире ягъни сатып җибәрдем берсен дип мактар дип көткән теге әйтә күпмегә саттың? Бу әйтә 80 сумга саттым ди. Ул ди 80 тормый бит, ул 100 сум тора, ник шуңа дип. Мен инде менә әйтәм, мин янында булгач бик бәйләнмәсенчә ул аны шыкый. Теге өлкән яшьтә монардан бер минчә хатыннан бер 10-15 яшькә, 15 яшьтә дә хатта бардыр әле аерым. Әллә йөзенә карасаң картайган күбрәк инде, бигрәк тегесе яшьрәк күренә. Менә мен әйтәм, кара әле. Анда саткан әле бер әйберләре күп, шуннан да канагать булмыйчы, менә 20 сумга арзан саткан икән дип борчылып, нитеп кайгырып, шуны чыкып ята хатта. Мен әйтәм, менә акча кешенә ничек буза икән ул. Мин әле теге акча хакында сөйләсәм, кеше хупламый, акчасыз яшәп булмый. Ну, җәмәгать ул әйтсәң дөресен. Утмы, мәсәлән, сумысыз яшәп булмый шул хатта. Мәсәлән, су кирәк, әмма менә яз көнне күпме су булды менә. Батты бөтен җир, юлларны юып җибәрде. Күрдегез менә? Шу акчада шулай. Ут та бик күп булса, су да бу күп булса, әле безнең ата-бабаларыбыз электән әйткән, Алла сакласын, ут судан дигән. Күрдегезме? Ут судан дип. Чөнки уттан судан дип. Шул артыгы яман ул. Менә шуңа күрә бу монда да мәсәлән сатуда утыра, акчага ияләшеп, акчаны яратып китәләр. Шунысы инде хатта шул 20 сум акчамы инде хатта. Әле миңа кичә генә килделәр әле. Мин әле апам киләм дигәни, менә ит алып суң бармы ди, ит пешерәбез ди, мәйтәм яри. Шунысы ишеккә шакылдаттылар да, мәйтәм шул килгән икән дип ачсам, анда күрше йорттан, безнең йорттанмы, мине беләләр, күбесе сабый балалар килгәндә миңа теге нидән телефоннан күрсәтәләр. Нәрсә дип бездә әйтәләр? Отметка инде, миңа хәзер баш ватып искә төшереп тора алмыйм инде. Менә 5 алдык дип әйтәм, яри аңладым инде. Бирдем аларга мороженое акча. Юңга түгел инде, атна кеше инде, бәрбер инде, шунда ярый инде. Вот, шул ул бит шундый нәрсә кирәк биреп торырга. Мин бездә әйтмим, мин күпме бирдем. Аз бирмәдем инде, әмма бездә яратмыйлар, әйтергә ярамый. Ә минчә кайсы вакытта менә фәлән бирдем дип үрнәк булсын кешеләргә. Бер яктан ул теге сөйлиләр, менә бер кулың биргәндә икенчесе күрмәсен, белмәсен дигән булалар. Белмим аны, хакмы юкмы, но кайсы вакытта минемчә кеше үрнәк ала. Хатта шуны әйтәс килә. Алар теге кеше бирсә, бер ягыннан теге әйткән инде, бүген йомга гына әйтсә була, ләгънәтеннән коткарган дигән Аллаһ Тәгалә имеш. Ни? Ләгънәтеннән коткарыр дигән садака бирүче. Коткарырым дигән садака бирүчене. Икенчедән ул кешегә үзенә дә нәрсә инде әйтергә, менә терапия бер уйласаң, терапия давалый кеше үзен җанын, чөнки ул менә акча шутлап кайт вакытта артык чыгып китсә борчыла, ул әйтәс килә кайсы вакытта бәлки ул акча да яз мәсәлән ничек әйтәләр инде, язган шулай югалтырга, нихәтле акча чыгарырга, ул югалачак. Әле бездә кайсы вакытта кеше борчыла, менә бу йомга көнне. Безнең әтияни булса, әйтерләр иде, садака булсын дип, шулай дип. Хатта менә миндә кайсы вакытта теге, мен әйтәм, акча югалтсам, урамдамы кая, садака булсын, мохтаҗ кешегә барып ләксен, чөнки ана савабы миңа булыр дип уйлыйсың. Теге
аракы ішкен кешегә эләкмәсен, мохтаҗ кешегә эләксен, садака булсын дип нитәсен. Бездә сәүдәгәрләрнең психология инде алар ике шетрле, алар шул теге борчылып акча өчен хатта ничектер алар артык борчылып китәләр. Әйтәсем килә, кемнән үрнәк алырга? Яһуди халкында бар әйтем, акчадан айырсалар, алар инде анекдотларда да бар, хатта акчаны бик яраталар. Әмма алар да акча югалтса, акчадан айырылса, кайсакта бер өлешеннән әйтәләр шул чакта. Акча белән алсын ди. Чөнки ул менә язган, минем фикер буенча, язган ул акчадан айырылырга. Кеше акча өчен борчылып, акчаны кысып тота. Юк, бирмим, айырылмыйм. Бер кеше бит мохтаҗ. Шул мәсәлән сабыйлар, алар инде ата-анасына инде күрсәткәннәр инде мәсәлән шул теге. Менә мин шул хәтле бишләр алдым дип өметләнгән, әмма ата-анасы бик шатланмаган, я бәлки акчалары да булмагандыр бирергә. Шуңа күрә инде күршесенә килгәннәр. Үзләр шатлык белән өләшергә инде. Мин әйтәм, яри, нәрсә инде. Шуны әйтәс килә, ул күпме язган кеше, мәсәлән, югалта уланы, кемдер борчыла. Бездә авылда, мәсәлән, һәр вакытта садака дип аш, менә мин әйтәсем килсә, инде монда Татарстанда аңламыйлар, аш дип атыйлар, бездә садака дип әйтәләр, шунда сарык суеп, шул анда-санда Коръән укыталар, казакта халкында бигрәк күп инде еш очрый ул менә, хатта мин сөйләгән идем, башта мин әле беренче чакырдылар, әти белән Коръән укырганда, кызы беренче сыйныфка китте мәктәпкә. Шунасын ул сыйныфны тамамлагач, 10-чыны хатта шунда да садака ясады. Әти мәрхүм әйтәдер, казак халкы юмарт ул ди. Баласы армияга китсә садака бирә. Баласы армиядан кайтты садака. Бер нәрсә булды садака. Төрле сәбәпле алар садака ясыйлар. Шул әйтәсем килә. Бездә кеше кайсы вакытта шутлап тора, әйттем бит, бер вакытта авылдашны хатта. Әти барды да күлеп кайтты, тик әйтмәгез берәүгә дә ди, авылдаш кызына ди, никах укытты ди. Ул бит кодалар килгән инде, беләсезме, кодалар хатта. Шунда ди тавык суйган ди. Әти күлде. Бездә инде ул сарык суя аз булса, әле туганы бер яктан килсә дә сарык суялар хатта. Менә ул мохтаҗ дип әйтәсезме? Юк, ул мохтаҗ түгел, эшләп торган кеше, хатында эшләп торган анын. Мин аларны беләм хатта. Менә шундый саран, акчаны бик артык яраталар. Минемчә кеше яратса сәламәтлеген үзенең теге нәрсә дип әйтәләр инде. Сәламәтлеген куркынычсызлыкмы, нәрсәме, тагы нәрсә безопасность, шу нәрсә иминлеген сакларга тиеш, шуны яратырга тиеш, иминлеген. Ул инде кайда иминлек хакында сүз чыкса, иң беренче шул уйларга тиеш. Иминме дип, иң беренче кеше борчылмаска тиеш. Менә ул вакытта мин әти-әнинең әйткән сүзләрен искә төшерәдер инде, хатта мин бер якка барам, әле якын гына монда җөмһүриятләр бар, СССР таркалгач та, бәши илгә барсаң да, шуна кайтканда иң беренче мин нәрсә үземнән үзем таләп итәдерим, нәрсә булсын дип. Мәсәлән, иң беренче сәламәтлек. Ул әгәр дә син сәламәтлекне сакладың, анда син күп акча чыктың, аны борчылмаска кирәк. Чөнки юлда ул нәрсә була. Икенче урында документ. Чөнки әти-әни мәрхүм әйтәләр, акчадан айырылсаң да борчылма, менә ул документ артыннан йөрергә мәшәкате бик күп дип. Шуны кара ди. Беренче сәламәтлекне, иминлегне, шул борчысын сине, икенче документ, өченчесе акча инде. Ул акча инде югалса да борчылма дип. Менә шул минемчә градация дип атыйлар аны. Градация үсә, мәсәлән, башта кичкенәдән акча борчырга тиеш, икенче урында документ, өченче урында сәламәтлек, иминлек кешенең. Кеше кайсы вакытта ашырып җибәрә, шул иң беренче шуны уйлый. Акча. Ана бай кешеләр бар. Алар да ярлы дисәң була инде, бик бай яшәмәгән кешеләр.
белән чагыштырып карасаң, алар ширләгән вакыты бар, дөньяны калдырган вакыты бар. Аларның яшен карасаң, мәсәлән, бер дә әйтмәссең менә, алар артык яши дип. Инде аларның кулында инде акча, теләсә нинди докторда хатта юк. Әллә алар теге Һиндустанның киносы бар, бала чакта ишеттем. Не спится по ночам, только богачам дип тәрҗемә итеп, хатта бер җирне шулай безгә шул кинода күрсәткәннәр, яңгыратканнар шулай. Бәлки әле шул акча өчен борчылалар кешеләр, менә артык акча чыкты шулай дип. Ул кеше шул теге акчага бик ирәнә. Хатта урамда да сатып утырышчылар, алар шулай менә шундый хәлдә, базарда да берсе миңа әйткән иде. Менә кичә бик күп сатылды, бүген бер нәрсә дә сатылмады. Мен әйтәм, шатланырга кирәк. Исәнлегең бар бит менә, хатта ана урамда соқыр тора, мен әйтәм, ул бит бер кайчанда менә анарга әйтсә, бер күзен кайтарабыз дип, ул ничек үзен бәхетле итеп санар. Сез, мен әйтәм, аяк кул исән, баш исән, сез шул менә быел сатылмады дип кайгырып торасыз ул менә. Ул теге бер көнне артык сатыла да, кеше ияләшә башлый шул акчага. Әйтәсем килә, вакытында мин газетта эшләгән чакта, ул төрле нәрсә инде, формация, общественно-экономическая формация, җәмәгатьме, җәмәгать икътисади формация, ягъни. Шунда газет чыгадыр, беренче биттә безнең теге азаплап безне инде җаваплы саркатип заводларда ничә халык эшли, шуларны кыска мәкаләләр кирәк. Ул юньләп теге газетны чыгара алмыйдыр, шуңа күрә тегендә тишек чыга, монда тишек чыга, ул аны юньләп теге нәрсә дип әйтәләр инде, верстка итә алмый, шуңа күрә безгә гел бәйләнеп менә кыска мәкалә. Ул бик авыр алырга, катлаулы, хатта төрле җирләрдән шул. Ул безне обид вакытына безгә китерә кирәк, өйлә ашын ашарга. Ул бәйләнеп шунда җибәрмичә таләп итә, тизрәк миңа информация бирегез дип. Бер урыс малае, атасы черкес, ул әйтә. Войной обед по расписанию дип китәдер без ашханага, ул көләдер, хатта шуны искә төшереп тегене. Шунда ул күп нервга тиде, хатта безнең. Инде икенче бинага күчтек. Икенче бинада күчкәч, анда газет, икенче коммунистлар партиясе беткәч, анда хатта шәһәр газеты булга әйләнде дә шунда. Бер вакытта тәрәзә янында шул подшивка дип атыйлар инде, газетлар, искеләр ята. Минем күзем төште, җәмәгать. Шул узган елларның бер елныкы ята икән, безнең мәкаләләребез хатта саргай беткән газеттә, инде газет йөзендә хатта шул сап-сары булган кагазы белән кояшка пешкән. Шуны уйладым. Без менә шушы саргай беткән бер кыска мәкалә өчен нихәтле нервны безне бузды, каныбызны ичте. Хатта мен әйтәм шулай. Кемдер инде сәламәтлекне уйламыйчы, әгәр дә без кызыксынып, үзебез теге шул темага язып, кызыксынып йөгереп йөрсәң, инде бер ул, икенче акча дип йөгерсәң, акча да шулай менә шул газеттәге мәкалә кебек. Кичә мәсәлән, әле теге СССР чорында чыккан газет акчаларны берничә калган, шуны кызык бит карарга, кайсы вакытта аласың да карыйсың. Мен әйтәм, кеше бит шушы акча хәзер букка шамаган бер кагазлар инде, сасы беткән кирле кагазлар, шуның өчен кеше дә сәламәтлеген битерде. Кемдер җинаят кылды хатта, кемдер нәрсә. Ул инде хава кебек, менә хава кебек. Мәсәлән, кеше хава җитмәсә, тыны кысылып, менә миңа хава кирәк дип, менә шул анарга, шул тын алырга, суларга кирәк. Акчасыз шулай кеше этләнә, газаплана, әмма ул хавасы җитеп торса, ул хатта сизми дә аны. Шуңа күрә кеше уйлый кайсы вакытта шул яһудларны искә төшерим әле хатта. Ул әйтә, алар әйтәләр. Это әгәр дә акча чыгарып ди, шул шишеп булса ди, ул бер шул проблеманы ди. Ул чакта ул проблема түгел ди. Чөнки акча кирәк. Акча улата шишә тергән шундый эш ди, ул ди, проблема түгел ди.
акча гына нәрсә дип әйтәләр шул, акча чыга торган гына эш инде ул. Кемдер аны уйлый, менә мин акча булса, проблемаларын шишерим дип, ул акча белән шишәтергән дип проблема түгел. Проблема дип алар атыйлар иң беренче урында. Сәламәтлекме, тагы нәрсә, төрле шундый мөһим тормышны якларын алар шул акча белән хатта шишеп тә булмаган проблемаларны шул проблема дип саныйлар аны. Былай инде кеше акчага менә бик нитеп артык ничек инде тартылып, сузылып, ул аны бүтән тормышның рәхәтләрен күрми хатта. Шуңа күрә ул шатланмый да. Менә шуны карык мәсәлән, теге хәләл җифетенә бәйләнеп, ник син 20 сумга арзанрак саттың дип бәйләнеп ята. Әле минем янында, мин янында торам шунда. Шул инде акча да түгел бер уйласа хатта. Синан белән менә ничек әйтергә инде, трамвайда да йөри алмыйсың, автобуста йөри алмыйсың 20 сумга, чөнки алар 35 менде. 35 сумга менде. Минем ним бар, шкала бар. Мин аны шутлап карыйм әле, борынгы акча белән күп бул хәзер. 20 мәсәлән 20 сум 2 сум һәм 20 тиен, бер 7 тиен иске акча белән. Күп булса 6-7 тиен. Миндә үзем шундый бер система бар, мин аларны шулай шутлап торам. Күпме акча дип, чөнки мин аларны автобус хакын карадым, мунча хакын карадым, ипиләр хакын. Бу нәрсә дип әйтәләр? Социальный услугимы? Шуларны бәяләр белән чагыштырып мин карадым. Шуңа карасаң, мәсәлән, ул шундый. Хатта сөткә дә килә, бүтән нәрсәләргә килә хатта. Менә нәрсә әйтәсе килгән инде, тамамлап. Кемдер алды фикердә торса, иң беренче акча кирәк дип тора бирсен ул фикерендә. Чөнки кеше сәламәтлеген сакласа, ул һәр чакта да акча ясый ала. Кеше акча ясаса, мин бик шикләнәм, сәламәтлеген ул кайтара ала дип хатта. Чөнки минемчә ул ничек давалама, хатта кайсы вакытта хәзер беләсез инде түләүле булгач, ничә мазак, ягъни анекдотлар да йөри. Берсе әйтә, менә мин ди үземнең теге пациентны ди бик тиз ди төзәттем ди, бай кешене ди. Икенче әйтә, башың эшләми икән ди, менә мин байны ди һаман давалыйм ди, чөнки акча суырга ди. Ул шул акча, әле алар имеш кемдер әйтә, алар вәгъдә бирәләр, Гиппократ вәгъдәсен имеш бирәләр дип, шулай. Мин вакытында шул теге машина астында бераз калдым да, машина бәрделәр, шунда шифаханәдә яткан чакта, шул бер палатада алар теге шул инсульт булган нәрсәләр, шундый кешеләр ятадыр хатта. Шунда бер абзый өлкән яшьтә, кызы шунда китне ятадыр, ул тик сүгенеп куядыр, башка әйтә алмыйдыр. Шунда ничә көн ятып, мискин бу нинде бәвеледә чыкмады, ягъни мача инде. Шуңа доктор чакырдылар. Шунда килде, шундый ширләр буенча бер кеше. Акча түләмәсәгез ди, мин эшләмим бер нәрсә ди, акча бирегез ди. Алар көтеп тора, өметләнеп, бу бит хөкүмәт шифаханәсе. Юк ди, анда аларда эшли торган кешеләр юк, шуңа күрә ди, мин ди шәхси табиб ди. Минем шундый рассылкам бар ди, менә фәлән акча чыгарга. Шунда чыгарсагыз, мин давалыйм аны ди. Шулай әйтеп, хатта ни, теге азапланып ята. Аны хатта соңдан бер җен кискәннәр, ул инде теге бәвеле хатта кибеп, әллә бу су эчмәгәнгә күрәм, нәрсәме, теге нәрсә дип әйтәләр инде, кристаллик, шуңа Алла сакласын, шуңа әйләнеп беткән хатта. Менә шундый авыр хәлдә яшәде ул, менә торды менә. Әйтәм менә. Ул әллә гади эштә йөргәнме, әллә акчасы юкмы, хәзер кызганычка каршы күп нәрсә. Әле безнең хатта ни укытучымы декан университетта вакытында элек барып кайткан Италияга, ул чакта сөйлидер, анда ди
яшәү тормышлары яхшы, әмма ди машиналары һәр гаиләнең агзасында бар ди машина. Тагы нәрсәләр, хатта бит нәрсә бар ди. Әмма тик менә берсе тик ширләп китсә ди, шул ук ди алар ди хәерчегә әйләнә башлый, чөнки алар ди һәммәсе теге кредитларга батып беткән ди. Ул ди ширләгәндә даваларга бик күп акча китә ди. Ул вакытта инде социализм бетеп барган чак булды. Без аны инде ничектер сәер икән дип карап куйдык. Хәзер үзебезгә шул кайтып килә. Хатта ул менә хатта Америкада да бездә менә мин медицина газетта алып барганда Тыйбабат дип атыйм инде темасын, һәм үзем газет чыгарганда шул темага нәрсә әйтәсем килә. Медстрахование дип атыйлар хатта. Шунда ничә процент ни барсы кешенең хезмәт хакыннан алалар. Ул миңа җитәкчеләр әйтәләр иде шул медицина буенча. Аз ди, җитми ул ди. Америкада мәсәлән шул алыгыз бик күп китә, ул хатта страховкага китә күп акчалары. Мәсәлән, ул шул $3000 алса хезмәт хакын, аның хатта шул ул элек булган 1000 торган фатирына китә мәсәлән, әллә шул теге арендага алган өчен. Хәзер инде үсте инде хатта $1800 ди ул. Икенчесе инде тагы бер өлеше $500 хатта чамасы ди, ул ди шул түләп тора ди, медстраховка ди. Анда да ди ул гомер буена түли дә, әмма ул барыбер ди җитми, ул хатта ди ширләгәндә ди җитми, тагы өстәп нитә ди. Чөнки ул бит нәрсә кыйммәт ди анда ди. Менә шул мәсәлән кемнедер карыйлар, нәрсә хакында сөйләделәр. Син ди ул менә 3 өлеш күбрәк булырга тиеш хезмәт хакын ди, шунда сиңа ышанып я кредит бирәләрме, я нәрсәме дип, шул хатта сиңа ышаналар ди. Аблай ди, мәсәлән, кеше алсын инде $3000, инде хәзер акча да түгел, хәзер анда иң аз дигәндә $4,500 да хатта җитми дигән булалар хатта. Менә шул вакытта элек улган 3000 мәсәлән, ул 3нең бире китә, 2000 калырга тиеш анарда акча. Шунда анарга бу акчасы бар икән, шул аякта тора икән бу, шулай дип ышанып, хатта анарга ди кредит бирәләрме, нәрсәме ди, булай булмаса кешегә ышанмыйлар да, хатта нәрсә хакында сөйләгән оныттым, кызганычка каршы. Тик анда ди кеше ул анда инде кредит ала, фатирын берничә ел, 10-20 ел дәврендә түләп бара, шуны ризыкка күп китә, хатта тагы нәрсә китә, страховка китә, шулай дип. Шуңа күрә инде алар элек мин кино караганда аптырыйдым, әйтәм. Алар Америкада чыккан кино бернәрсә булса, акча, шул күпме доллар, нәрсә дип, хатта шул хакында гел сөйлиләр. Мин аптырыйдым. Бездә ул акча турында сөйләү ул ничектер нәрсә иде, урынсыз буладыр янда, урынсыз. Менә монда шулай инде менә. Шуның белән тамамлыйсым килә. Исән сау торыгыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.